Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışındağı vakıgalar, yonalıklar bilen tanıştırubuzunu devam ederiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız, bugünkü çıkarılışta. Иваново Tatarları tırmışı. Иваново өлкәсе Идел буйында урнашкан һәм әлбәттә инде моннан сәүдә юллары үткән. Элек биредә татарлар күпләп яшәүе турында авыл исемнәре дә сөйли. Ижауда беренче ислам китабы фестивале. Балалар телефоннарны ташлап, күбрәк китап укысыннар, китап кызык дип күрсеннәр. Шушындый максат белән без менә шушы фестивальне оештырдык. Казакъстанның Җаек шәһәрендә төбәкчеләр форумының йомгаклау утырышы. Татар телен без саклыйбыз. Үзебез беләбез, балаларны өйрәтәбез. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә яңа сезон. Мәскәү шәһәрендәге татар үзәге бөтен илдә булган татарларны берләштерә. Монда өлкән буыннан алып кече буынга кадәр йөри. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz sizni türlü җирләрдә яшәүче милләттәшләребез тормышы белән таныштырып барырга тырышабыз. Хәзер сәяхәтебез Иваново шәһәренә булыр. Анда яшәүче милләттәшләребез янында күптән булган юк иде. Иваново өлкәсендә 6600-дән артык татар яши. Телебезне саклап, динебезне тотып, гырыф-гадәтләребезне онытмыйча гомер итә алар. Үз театрлары, ансамбльләре дә бар икән. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Иваново өлкәсендә урнашкан Плёс шәһәрендәбез. Тарихи кала. Төбәктәге татарлар тарихы шушыннан башлана да инде. Әйтик, биредә князь Василий Дмитрий улына һәйкәл тора. Первым боярином великого князя Василия Дмитриевича был Федор Сабур. Это представитель древнего рода Джафаридов, о чем можно было бы отдельно говорить. А Джафариды — это, как вы знаете, правители Волжской Булгарии. Так или иначе, это были его земли, и главным руководителем, непосредственным руководителем строительства был выходец из булгарских, татарских потом земель, Федор Сабур. Федор Сабурның гаскәрләре шушы урында җыела торган була. Алар арасында йомышлы татарлар бик күп. Бу тирәләрдә 20 елдан артык археологик казынулар барган. Гаскәрләр белән бәйле күп әйберләр табыла. Вещи, связанные с оформлением воинского костюма, наконечники, ремней. А вот здесь, видите, часть поясного набора, где змей-зелан. Вот. Но это не 16 век, это 14 век. Это еще относится к мифологии древних булгар. И вот вещи, связанные с торговлей. Довольно много вещей, сделанных из цветного металла. А откуда у нас бронза, медь? Ну вот через татарские земли и из татарских земель приходило сюда все к нам. 12-нче гасыр, 13-нче гасыр башында ук Плёс шәһәрендә зәркәнчеләр яши. Шундый 4 урам булган. Әлеге зәркәнчеләр арасында Болгар шәһәреннән килгән осталар булуы мәгълүм. Украшения женского костюма, которых мы в одном костюме самое большее находили 400 ювелирных изделий в одном костюме. Все из привозного цветного металла. Откуда? Понятно. Кто был наш ближайший торговый партнер? Понятно. Продукция плёсских ювелиров доходила до Болгарии, до великого города. Находим подвески, которые делали местные ювелиры. Ну, посмотрите вот на эту уточку. Наверное, вспомнится не бронзовая, а золотая. И даже не одна, найденная на территории Татарстана. Вот. И все это связано с мифом творения мира. Мы находим довольно много вещей, которые здесь, которые можно увидеть, ну, скажем, на археологической выставке в Болгарии. Ну, вот одна из таких вещей. Иваново өлкәсе Идел буенда урнашкан һәм әлбәттә инде моннан сәүдә юллары үткән. Элек биредә татарлар күпләп яшәүе турында авыл исемнәре дә сөйли. Әйтик, Бакчеева, Бакча дигәнгә охшаган. Сабантеева, Сабан сүзе сыман һәм әлбәттә инде Кадеева, Кады, Казый сүзенә охшаган. Алар барысы да Идел буенда урнашкан. В Колыбелевом Волге это вот, в принципе, там вот про все села татарские, все это, знаешь, это в принципе, вот. Там много, да, всего, очень много всего. Вот. А это вот Кинишма. В Кинишме татарская улица была, сейчас Комсомольская улица.
Вот, да, и там Шиликс, тоже татарская, это рядом, и так далее. Так что много Сейчас тут уже можно этого нет, да, улицы эти? Улицы нет, да, улицы нет. Ну, все помнят, что была такая улица, татарская улица. Вот это. В 15 веке шло заселение, в основном в те времена татар. Это у нас юртовские татары и мугреевские татары. Юртовские татары – это Кинешма, Киншемские земли, Юрьевец, Юрьевецкие земли. Вот. А мугреевские татары – это Верхний Ландик, Луг, Пестяки, Южа. Юртовские татары – это в основном служащие, там, вояки, в общем так. Южский район, у нас Южская Слобода около была. И до 60-х годов, очень татарские села были. Иваново өлкәсе барлыкка килүендә дә татарлар зур роль уйнаган. Когда Ивановская область создавалась, это конец 20-х, начало 30-х годов, когда Маяковский писал стихотворение о том, что Москва и Иваново строились наново, основными строителями были представители татарского народа. Поэтому, если мы сегодня пройдемся по нашим улицам, по нашему городу, посетим наши музеи, мы увидим, как много интересного отражает историю жизни татар в центре России. На протяжении уже многих лет татары являются второй нацией, которые живут на территории Ивановской области. Причем они живут и участвуют во всех практически мероприятиях. Строительство, наука, искусство, культура, спорт. Иваново шәһәре текстиль башкаласы яки ситсы башкаласы дип билгеле. Ә инде аның иң танылган исеме Кәләшләр шәһәре, город Невест. Бу инде тарих белән бәйле. 1920 елда биредә бик күп текстиль фабрикалары ачыла. 100 квадрат метрга 50 фабрика булган диләр. Бөек Ватан сугышы чорында ирләр фронтка киткәч, монда эшкә дип хатын-кызлар агыла. Аларның саны ирләрнекеннән күпкә артып китә. Шуңа күрә дә Ивановоны Кәләшләр шәһәре дип атаганнар. Хәзер инде андый тегү текстиль фабрикалары юк, бары тик шәхси оешмалар гына калган. Шундый эшмәкәрләр арасында милләттәшләребез дә бар. Менә бу безнең булайында бой, костюмнар, жилы костюмнар. Вот. Бу инде кисеп куелган инде. Да, кисеп куелган. Закройчикларыбыз кисә. И бере менә кызларга, алар келер. Менә шундый штаннар. Бу костюмның жилы штаннары, кофтасы, менә. Безнең үзебезнең брендыбыз бар. Размерный ряд ябыз и беребез магазиннарга, безнең магазиннарга. Кибетләргә ибәрәбез. Мәскәүгә, Риога. Наҗия ханым кечкенә вакыттан ук тегәргә яраткан. Мәктәптә хезмәт дәресләрендә фабрикаларга барып күзәткәннәр, эшләп тә караганнар. Шул вакытта тегүгә мәхәббәте тагын да арткан. Даже 10 класста безнең практика иде. Мин 70 тәңкә эшләдем. Вот, халатлар юләдек. Үз предприятиесын ул 2002 елда ачкан. Монда 7 кеше эшли. Моңа степ кисүчеләр, төреп урнаштырып куючылар. Юлибез пижамнар, халатлар, сорочкалар, кызларның киемнәрен юлибез. Заказчикларыбыз күп. Тагын без юлибез детдомнарга, больницаларга юлибез. Менә военный заказыбыз бар иде. Тагын бер бүлмәдә тукымаларны үлчәп кисүчеләр утыра. Заказлар күп. Әйтик, бер туниканы шул кадәр күп теккәннәр, аның белән бер җир шарын әйләндереп алып булыр иде ди ул. Менә хәзер импортный әйберләр китәләр рыноктан. И отечественный производитель килә рынокка. Конкуренция да бардыр, барыбер. Конкуренция да бар. Но безнең әйберебез бик качественный, бик без болеем душой
Милләттәшләребезнең Иваново шәһәрендә ничек яшәүе, ничек татарлыкларын саклаулары турында киләсе сюжетларда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, татарлар, Иваново өлкәсе. Белем алыйм дисәң ни чаклы, сөй, хөрмәт ит, ярат китапны дип язган бийек шагыйребез Габдулла Тукай. Татарда китапка хөрмәт элек-электән булган һәм кала килә. Ижауда ислам китабының беренче фестивале узды. Көн буе барган китап бәйрәмендә башка төбәкләрдән килгән нәширләр катнашты. Укучы балалар китап чыгару турында мәгълүмат алды. Хөсәйин Фәйзханов исемдәге лицей каршындагы китап нәшер итү мәктәбе укучылары үз җыентыкларын тәкъдим итте. Буларның барысы хакында да җирле хәбәрчеләребез җибәргән материалда. Алхамдулиллахи раббил аламин, ар-рахманир-рахим. Ижау, Казан, Санкт-Петербург, Мәскәү, Яршаллы. Беренче тапкыр узучы ислам китабы фестиваленең географиясе киң. Оештыручылар Республика Диния нәзарәте, Хөсәйин Фәйзханов исемендәге лицей һәм әтияниләр. Без зурлар китапның кирәклеген һәм кадерен беләбез. Шуны балаларга да сеңдерәсе иде диләр. Коръәндә дә Алла Субханаху ва Тааля укы дигән сүз ин беренче аятны индергән пәйгамбәребезгә Мухаммадка. Укы. Кашан кеше укый, у нәрсәдер яңа өйрәнә, нәрсәдер яңа мәгълүмат үзеңә ала. Китап уку, өйрәнү, у безнең тормышыбызда бишектән ләхәткә хәтле без аны эзләргә табарга тиешбез, тырышырга тиешбез. Фестивальдә дә балаларны җәлеп итәрлек булсын дип тырышканнар. Ачу тантанасыннан соң алар китап язучылар белән әңгәмәләр, осталык дәресләренә таралдылар. Алинә Әхмәтуллах балалар өчен ислам китаплары авторы, мавыктыргыч әкиятләр яза. Балалар аны тынды алмый тыңлый. Алинә Әхмәтуллахның әкиятләре дуслык, әти-әнине, туган якны ярату турында. Әкият геройлары белән Коръән уку кагыйдәләрен өйрәнү дә җиңел. Ярминкәдәге китапларны ачып карап, балалар үзләре инанды. Я очень люблю читать, очень много читаю. У меня просто я не могу жизнь без этого представить. Я когда сегодня пришла, очень много книг было интересных. Мне очень понравилось. Они все прям красочные, яркие. Смотришь, прям глаза радуются. Әлбәттә, безнең төп максатыбыз балаларны китап дөньясына өндәшү, аларга дөрес тәрбия бирү, дөрес татарча, исламча менә шундый гыйлем бирү, аларны китап дөньясына чакыру. Әлхәмдүлилләh, менә бүген минем кулымда яңа китап. Ул да булса татар телендә әти турында дигән китап. Яңа адымнар гына ясый башладык. Һәм менә бу беренче китап татар телендә. Әйе, татарча китаплар сораучылар да булды. Гөлсәрия Садыкова фестивальдә ярминкә буласын ишетеп, кызы белән килгән. Иң кечкенә оныгына 6 ай. Баланы аркылы ятканда тәрбияли башла дигәнне истә тутып китаплар сайлый. Әлхәмдүлилләh, бик яхшы матур китаплар бар. Менә оныкларыма, үсәлче оныкларыма ислам динен тәрбияләре өчен китаплар алырга дип, менә китаплар карыймын. Иншаллах, сайлап алырмын. Китаплар күп. Бәләкәйдән ана сөтеннән сиңеп барсын. Татарча булса татарча да алырым. Ижауда китап кибетләрендә ислам басмаларын табып булмый. Фестиваль ярминкәсендә исә алар берничә нәшрияттан иде. Лицей каршында эшләп килүче нәшрият мәктәбе дә беренче китабын тәкъдим итте. Анда иҗат яратучы балаларның әкият хикәяләре урын алган. Ая Решетова җитәкчелегендә алар әдәбият кануннарына туры китереп язарга өйрәнәләр. Нәшерлек эшендә беләләр. Мөселман эшмәкәрләре китап бастыру җайланмалары бүләк итеп, хәзер үз кечкенә типографияләре бар. Ислам китабы фестивален Ижауда киләчәктә ел сайын уздырырга уйлыйлар. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казакъстанның Җаек шәһәрендә төбәкчеләр форумының йомгаклау утырышы. Татар телен без саклыйбыз. Үзебез беләбез, балаларны өйрәтәбез. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә яңа сезон. Мәскәү шәһәрендәге татар үзәге бөтен илдә булган татарларны берләштерә. Монда өлкән буыннан алып кече буынга кадәр Җаек шәһәрендә 9-нчы Евразия фәнни туган якны өйрәнү форумының йомгаклау этабы узды. Бердә Казакъстан һәм Россия тарихчылары һәм туган якны өйрәнүчеләр Җаек шәһәренең татар һәм Казакъстанның башка халыкларының рухи мәдәни тормышына керткән өлеше турында сөйләштеләр.
Моннан тыш конференцияда катнашучылар өчен тарихи урыннар буенча зур экскурсия һәм мәдәни программа, шулай ук җирле татар үзәге активистлары белән танышу әзерләнде. Тулырак киләсе сюжетта. Казан, Башкортстан, Магнитогорск, Кырымбур, 1000 ярымнан артык километр юл һәм менә инде 9-нчы Евразия фәнни туган якны өйрәнү форумында катнашучылар кунакчыл Казакстанга килеп җиттеләр. Хөрмәтле кунаклар, Казак еліне кош келдіңіздер. Форумның 3нче этабы кысаларында Урал, Казакстан һәм Төньяк Евразияның казах, татар, башкорт, нугай һәм башка тугандаш төрки мөселман халыклары язмышында иң мөһим роль уйнаган Жайык елгасы ярында урнашкан шәһәрнең истәлекле ураннарына бару белән киң мәдәни танып белү программасы әзерләнде. Бу көнне форумда катнашучылар Россиянең төрле почмакларыннан, шул исәптән Башкортстаннан һәм Татарстаннан Жайык шәһәренең җирле татар үзәге активистлары белән бергә казах һәм татар халкының бөек уллары Абай Кунанбаев һәм Габдулла Тукай һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Аларның истәлегенә туган тел турында шигырьләр һәм җырлар башкардылар. Икенче көнне форумда катнашучыларның барысы да түгәрәк өстәле артына утырып, Көньяк Урал һәм Төньяк Көнбатыш Казакстан татарлары һәм казакларының тарихы һәм мәдәнияте буенча докладлар тыңладылар. Тырыштым инде үземнең күрсәтергә безнең казак белән татарның бердәмлеге, безнең бит төп дәүләт бергә булган Алтын Урда. Анда төрле төрки халыклар килгән, аларның лидерлары татар булган, ләкин Алтын Урда шәһәрләре ул төрле төбәкләрдә бар. Аларны өйрәнү, аларны саклау һәм реставрация итеп халыкка җиткерү, туризм буенча яшьләрне тәрбияләү. Чөнки безнең Алтын Урда дәүләте әле бик күп экспедициялар үткәрелсә дә өйрәнеп бетермәгән. Хәзер Казакстанда инде ул эшләрне актив алып баралар. Мәсәлән, Сарайчык шәһәрендә ул элекке борынгы шәһәр Сәүдә юлында, Урал елгасының бассейнда һәм Мангат йортның Нагай Урдасының башкаласы булган. Без аны бик яхшы беләбез. Татар телен без саклыйбыз. Үзебез беләбез, балаларны өйрәтәбез. Секция утырышлары барышында Казакстанның төрле төбәкләреннән килгән татар иҗтимагый оешмалары вәкилләре чыгыш ясады. Иң зур делегацияләрнең берсе Актүбә шәһәреннән булган. Бүгенге конференцияга нинди шәһәрдән килдегез һәм нинди сораулар күтәрдегез? Мин Казакстан Актүбә шәһәреннән килдем. Ушында китапны алып килдек. 2013 елны «Жизнь моей песни звенела в народе, смерть моей песни борьбы прозвучит» деген китап безнең җирләшебез Гайнан Курмашев укытучы, татар мәктәбенең укытучы, 19 яшында директор булып эшләп йөргән, сугышка барып, Муса Җәлил белән бергә подпольная организация оештырып, шунда вафат булган. Аерым билгеләп үткәнчә, Актүбә өлкәсе татарлары туган телне саклауга һәм яшьләр белән эшләүгә зур игътибар бирәләр. 1999 елда ачылды безнең татар якшәмбе мәктәбе. Татар якшәмбе мәктәбе Гайнан Курмашев исеме йөртә. Безнең укучылар татар халык олимпиадада катнашалар. Быел безнең Ахмеджанов Азат гран-при алды. Без горурланабыз безнең укучыларыбыз өчен. Үзебезнең дәресләребездә төрле конкурслар уздырабыз. Габдулла Тукай иҗаты турында, Гайнан Курмашев, Муса Җәлил турында инде өйрәтәбез балаларны татарча сөйләшергә, үз телен онытмаска дип инде. Форумның йомгаклау этабы резолюцияны раслау, шулай ук истәлекле бүләкләр һәм рәхмәт хатлары белән үзара алмашу белән тамамланды. Чараны оештыручылар билгеләп үткәнчә, 9-нчы Евразия фәнни туган якны өйрәнү форумын үткәрү, Идел буе, Жайык, Көнбатыш Себер һәм Казакстан татарларының уникаль табигать һәм тарихи мәдәни мирас объектларын өйрәнү һәм саклау буенча эшләргә зур этәргеч бирәчәк. Әдиләт Хубатова, Баржан Кәҗәканов, Татарлар, Жайык шәһәре, Казакстан. Яңа очрашулар вакыты җитте. Мәскәү шәһәренең татар мәдәни үзәгендә иҗади сезон башланды. Традицион концерт, Мәскәү татар мөхтәриятының иң актив әгъзаларын бүләкләү, чаралар һәм иҗади вакыйгаларны анонслау, буларның барысы да Асадуллаев йортының бәйрәм кичәсендә булды. Татар мәдәни үзәге Мәскәү татарларына һәм шәһәр кунакларына тагын нинди күркәм бүләкләр әзерләгән? Киләсе сюжеттан белерсез.
Мәскәү шәһәренең татар мәдәни үзәгендә октябрь көннәре күңелле мәшәкатьләр белән тулы. Балалар тавышы, елмаюлар, туган моңнарның музыкаль аккордлары. Әлеге ансамбль вәкилләренең йөзләре шатлыктан балкып тора. Гаилә төркеменең сәхнәдә уңышлы чыгыш ясаячагына һич шиксез ышанасы. Бүген менә иң беренче тапкыр Мәскәүнең центрда сәхнәгә чыгачакбыз. Ничек булып чыгар инде белмибез. Тырышкан булдык, бик тырыштык, өйрәндек. Менә безнең ансамбльдә катнаша 2 кызым. Менә 2 кызым и 2дән туган сестра моя двоюродная. Җырчылар юкка гына борчылган икән. Аларның чыгышларын тамашачы бик җылы кабул итә. Татар мәдәни үзәгендәге мөхит күңелле ялга һәм моңлы көйләр белән ләззәтләнүгә итәрә. Һәр чыгыш алдыннан сәхнә артындагы артистлар шау-гөр килә. Башкаланың татар мәдәни үзәгендә баян студиясе эшли. Укытучылары Мәскәүнең танылган баянчысы Рушан Лукманов. Безнең культураны саклап калырга, татар балаларына татарча өйрәтергә. Яңа иҗади сезон башлануы татар мәдәни үзәге тормышында бик әһәмиятле мизгел. Чөнки алда күп санлы очрашулар көтә. Шулай без монда дуслар белән очрашабыз, күп концертлар куябыз. Без менә биредә татар мәдәни йортыннан күп гастрольләргә күбирибез, төрле төбәкләргә. Татар мәдәни үзәгенең иҗади коллективлары өлкән һәм остары беткән башкаручылар гына түгел, иҗат юлына яңа гына баскан яшь артистлар да. Аларның чыгышларын тамашачы аеруча яратып кабул итә. Татар моңнары коллективы чыгышлары өчен 7 кызыл төстәге костюмнар сайлаган. Бүген бит бәйрәм көне. Безнең ансамбльдә баяннар бар, гармоннар бар, гитаристлар бар. Әнә безнең баянистыбыз Илдар Феткуллин. Залда хөкем сөргән хисләр шатлыклары һәр кемнең күңеленә барып җитә. Иҗатчылар да, тамашачылар да канәгать. Күзебез залда утырган бер төркем яшьләргә төшә. Алар Мәскәүдә укыр өчен Уфадан килгәннәр. Татар мәдәни үзәгендә үзеңне өйдәгечә хис итәсең ди алар. Татар мәдәни йортында булу бигрәк кызык. Монда шундый күргәзмә бигрәк матур. Әзрәк тә туган якларны искә төшереп, әле яңа гына килгән булсак та инде Уфага. Без бу Мәскәү мәдәни үзәгенә һәр вакыт теләп йөрибез. Монда бик күп чаралар үткәрелә. Сабантуй бәйрәмнәренә йөрибез. Монда өлкән буыннан алып кече буынга кадәр йөри. Бик тә яхшы. Чөнки Мәскәү шәһәрендәге татар үзәге бөтен илдә булган татарларны берләштерә. Кичәнең матур бер мизгеле татар халкының гимнын башкару. Ул киләсе иҗади елга дәрт өсти кебек. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Александр Ирашов, Татарлар, Мәскәү. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотышлыйбыз, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән, имин булыгыз.